Менә Анталия татарлары буларак без тагын 50 пар аяк киеме алынды һәм кәфенлекләр алынды һәм курткалар алынды. Аллаһ кабул итсен. Рәхмәт активистлар. Хәзер Анталиянең үзәгендә монда ярдәмләшү мәркәзендә күрәсез, халык бик күп, бик салкын бүген. Бөтен кеше нәрсәдер ташый, нәрсәдер җыя. Зур-зур машиналарга төяп җибәрәләр шуны. Шуны халык кайный бөтен җирдә. Күрәсез. Татарлар да бик күп көч куялар. Безнең кызлар, егетләр машиналар төйиләр. Монда әйберләр сортировать итәргә булышалар. Бер егетебез менә безнең Марат дигән егетебез китте Хатайга бүген. Аңа Фәнис Зыялы дигән адвокатыбыз булышты пропуск алырга, чөнки пропуск хәзер кертмиләр ул регионнарга. Һәм монда Гөлзиназ Җиһангирова дигән кызыбыз үзе бер машина тии, үзе бер грузовой машинаны тии. Аңа кирәк булса, аңа мөрәҗәгать итә аласыз. Телефонын бирермен. Без монда инде менә шулай Бүген электрик одеяллар алып килдек, электрик юрганнар һәм дә чәйнекләр электрический һәм дә җылы киемнәр алып килдек. Чөнки анда бик салкын хәзер, кешеләргә бик авыр. Учак ягып җылыналар күп кешеләр. Бер нәрсә юк, газ да юк, су да юк. Җитми диләр инде. Бензин да әз, бөтен нәрсә кирәк хәзер. Су да, айран да кирәк, ни дә кирәк. Бөтен кеше булыша. Кемнең ничек хәленнән килә, менә карагыз. Бөтен халык монда. Халык шунда. Эштә дә бик күп кеше. Халык монда. Бөтенесе кайнаша. Бөтенесе монда. Бөтен кеше нәрсәдер булышырга тырыша. Список белән язалар бөтен нәрсәне. Список белән алалар, шунда ук төяп җибәрәләр. Аны сортировка җирләр. Antalya Tatarları bularak burada para biriktirdik ve kefenlik aldık. Hem balalarga bir kup kurtkular aldık. Er yana kurtkular hem 50 metr kefenlikler. Abla ben şu an şeydeyim. En son Umut tut. Исәннәрмесез, шушы Төркия өчен бик зур кайгылы көннәрдә. Менә бүген инде аптырагач бәлеш пешерергә уйладым. Бераз стрессны снимать итәр өчен. Чөнки беләсез инде, бер атна инде монда Чөнки башка ашаган да юк, йоклаган да юк. Көн саен тырышабыз булышырга. Башта өйдә нәрсә бар, шуларны илттек. Җылыткычларга кадәр илтеп куйдык. Киемнәр, электрический простынялар дип атала инде монда. Бездә ул Казанда юк. Монда инде шуны да кулланалар кыш көне. Аннары юрганнар, мендәрләр, Савыт-сабалар, шул ук вакытта пешерә торган плитәләр, чәйнекләргә кадәр илттек, яңа чәйнекләргә кадәр. Киемнәрен әйткән дә юк инде. Безнең монда администрация җыя, җыю пунктлары бар. Һәм дә җибәрәләр шул каза булган җирләргә. Шуннан соң инде менә Хәзер инде аптырагач туганнар да җибәрә башлады акчалар да. Бераз-бераз булса да салалар. Шуны шуларга инде монда инде беләсез, кәфенлекләр җитми хәзер. Бик авыр хәл. Чөнки бик күп кеше үлде, һәлак булды. Шуңа күрә инде монда кәфенлекләргә бик зур чиратлар. Кәфенлекләр бер метрын 50 сум, 50 лирадан саталар. Безнең акчага инде ул 200 сум чамасы бер метры. 50 метр булса үзегез беләсез инде. 6 мең ярым сумга. Ну, күпме чыга ул? Шул алырга була нәрсәдер. Мәсәлән, кечерәк төргәген алырга була. 50 метр тагын да кыйммәтрәк, минемчә. Шуңа күрә инде менә шуларны да алып илтәбез, нәрсә күрәбез, шуны алып илтәбез. Курткалар бик күп җыйдык. Кичә аяк киемнәре илтеп кайттык, 51 пар иде. Өр-яңа аяк киемнәре хатын-кызларныкы. Соңрак шунда инде 7 куртка алдык, пуховиклар инде алар. Аларны илтеп кайттык менә ярдәмләшү пунктларына, ярдәмләшү мәркәзләренә, администрация янындагы. Безне моны татарлар оештырды, Анталия татарлары. Безнең җитәкчебез Фәнис Зыялы оештырды, үз машинасында илтте бу юлы. Башка вак көнне, мәсәлән, Чулпан дигән кызыбыз бар, ул илтте ире белән. Шулай иттереп, бөтенесе монда тырышып йөриләр, чабышып, эшләп йөриләр бөтен кеше. Аннары безнең бик актив егетләребез Гадел, Булат, алар беренче көннәрне булыштылар илтешергә. Шул ук вакытта безнең бер егетебез Санкт-Петербург шәһәреннән Марат дигән егетебез бар. Ул үз машинасы белән, микроавтобус белән китте шул, шул афәт булган җирләргә, Хатай ягына. Хатай ягында алар инде бөтен ризыкларны өләшкәннәр бергә-бергә. Өләшергә тырышканнар ерактарак районнарга. Кемгә кирәк. Соңыннан ул безнең МЧСлар белән очрашып анда кешеләрне йортлар астыннан алырга булышкан. Үзе врач кеше, балалар травматологы да кебек, ялгышмасам. Шуңа күрә ул бик кирәкле эштә эшләде инде, булды ул, ярдәм итте. Алайса инде бу акчага түгел. Үз теләге белән киткән кешеләр. Моннан инде Хатай ерак 800 километр. Турыга санасаң 500 километр. Анда инде таулар аша барасың, әйләнә-әйләнә. Юллар серпантин дип әйтәләр безнеңчә. Шуңа күрә анда инде бик бензин дә күп кирәк, бензин монда кыйммәт инде үзегез беләсез. Монда иң кыйммәт җирдер Төркиядә бензин. Европага караганда кыйммәтрәк. Шуңа күрә һәр кешенең теге үзенең күп күп ниләре чыкты инде, үзенең дә масрафлар дип әйтәбез инде монда Төркиядә. Шуңа күрә шундый хәлләр җиңел түгел бер дә бер кешегә дә. Монда һәр кешенең бер туганы үлгән, һәр кешенең бер танышы. Бында инде бөтен Төркиягә кагылышлы инде бу. Безнең анда, мәсәлән, Маратлар чыгарга тырышканнар рус гаиләсен. Анда инде Мәскәүдән алар ире, хатыны, ике балалары белән булган. Әмма башта алар исән иделәр. Аннары инде алар барып җиткәнче, анда инде алар үле гәүдәләрен чыгардылар. Менә шундый хәлләр. Хәзер күп кешеләрне инде белеп тә булмый, кемне кая күмгәннәрен. Бөтен кешене күмәләр бер зиратка. Бульдозерга чистарталар башта, аннары инде анда инде каберләр казыйлар. Аннары шунда инде бер таш кына куеп чыгалар. Анда исем дә язылмаган, беренче язылмаган. Кем кемнеке кайсы кабер икәнен белеп булмый. Шул кайбер кешеләрне берләштереп тә күмәләр дип әйтәләр, анысын белмимен. Мәсәлән, унлап кешене бер кабергә дә күмәләр дип әйтәләр аптырагач инде. Чөнки бик күп, бу масштаблар бик көчле. Шуңа күрә Алла сакласын үзе. Анталиядә инде сизелмәде. Мин йоклаган идем. 4:15, 4:20 тирәсендә булды ул җир тетрәү. Мин йоклаганмын. Мине Казаннан уятты Рәйсә апа. Культура министрлыгында эшли торган Рәйсә апа. Шалтыратып, син Айсылу исәнме дип. Мин әйтәм, әле йокыдан торам дип әйттем. Рәхмәт яусын инде, бик кайгырганнары өчен Казаннарны. Менә шундый хәлләр. Тагын безнең Гөлназ Җиһангирова дигән кызыбыз барды анда автобус белән, администрация автобусының белән бардылар. Сез беләсез инде, хатын-кыз өчен, психика өчен бик җиңел нәрсәләр түгел анда. Анда ирләр дә нитә алмыйлар, күз яшьләре белән елыйлар. Шуңа күрә Гөлназга бик зур рәхмәт әйтәбез. Алар анда ашарга пешерделәр, шулай ук булыштылар андагы читтәрәк авылларга. Чөнки читтәге авылларга ярдәм кулы бик барып җитмәде баштарак. Хәзер әйбәтрәктер инде, иншалла. Менә шундый хәлләр монда. Бөтен дөнья булыша, бик күп илләрдән килделәр. Гаскәрләр, МЧСлар килделәр, аннары килделәр этләр, кеше эзли торган этләр. Аларны көн саен карыйбыз инде видеолардан карап, ул этләр сокланабыз инде. Күпме кешене табарга булыштылар. Шуңа күрә инде менә шундый хәлләр бүген аптырагач инде менә әйтәм инде бәлеш булса да пешереп, әзрәк туганнарны булса да әйтәм, җыеп алып, бер чәй табанда утырырга кирәк дип уйладым. Чөнки иртәгә тагын чыгып китәбез, тагын тагын сатып аласы була киемнәр. Чөнки күп кешеләрне монда китерәләр хәзер. Самолетлар буш, бушка булдылар бит инде һава юллары, бушка ташыдылар кешеләрне. Хәзер күбесен Анталиягә китерәләр. Инде бөтен отельләр тулык дип әйтәләр, ачык отельләр. Сыймаганнарын хәзер студент общежитиеләргә урнаштыралар. Студентларга бирделәр удаленный уку, читтән торып уку инде, мәсәлән, интернеттан уку мөмкинлеге. Шуңа күрә алар бушады, тулай тораклар. Алар барысы да шунда хәзер. Аларны көн саен алып киләләр. Шул яктан, Хатай якларыннан. Анда бик күп шәһәрләр инде, үзегез беләсез, бик күп, 10 провинция. Күрде зыянны, бик зур территорияләр. Аларны китерәләр шул администрациянең кибетләре дип әйтәбез, кибеттә түгел инде, склад кебек җирләрне. Шунда инде алар үзләренә киемнәр, аяк киемнәре алалар. Кирәк кирәк яракны шампуньга кадәр сорыйлар, менә кадәр теш щеткалары, пасталар, салфеткалар, бөтенесе кирәк. Памперслар, балаларга ризыклар, олыларга да ризыклар. Отельдә аларны өч тапкыр ашаталар бушка. Әмма сез беләсез инде, гаиләле кешеләргә инде кирәк әйбер бик күп. Шуңа күрә инде мин журналист түгелмен. Яратмыйм да, чыгарга да, төшерергә дә яратмыйм. Әмма инде бик сорагачтын Шакирова Фәгыйлә апа, инде әйтәм, ярар. Файда булсын дидем. Рәхмәт яусын сезгә тыңлаганыгыз өчен. Сау сәламәт булырга язсын, бергә-бергә бәлешләр ашарга язсын. Рәхмәт яусын. Хәзер бәлешне дә күрсәтеп алам да. Бәлеш бик матур булмады инде. Әмма пеште.